Жаңалыклар чыгарылыш үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Балалар бакчаларына юлламалар бирүү старт алды. Ата-аналар ширатны сайт аша карап булмаудан зарлана. Шолуда тышкан бизгәге белән авыруның беренче очраклары теркәлде. Әлеге авыру нәрсә белән куркыныч? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шоуда балалар бакчаларына юлламалар бүлүү старт алды. Ул һәм кызлары мәктәпкәчә белем бирүү учреждениеләренә барачак ата-аналар өчен бу мөһим вакыт. Тик шәһәрдәшләр бу көннәрдә чиратны Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталы аша күзәтеп бара алмый башлады. Алар бу хакта зарларын безнең телекомпаниянең кайнар элемтә телефоны аша җиткерде. Шулай ук ата-аналарны быел бакчага юлламалар бүлүдә яшь категориясендә үзгәрешләр дә борчуга салды. Ләйсән Ханова дәвам итә. Серафима Чижованың улы кызы быел балалар бакчасына йөри башларга тиеш. Аринага закламый 3 яшь тулачак. Гаиләдә бала туу белән электрон чиратка бастык ди шәһәрдәш. 1 апреля распределение. С нетерпением ждали этого дня, зашли посмотреть, но сайт, к сожалению, зависал. Даже не знаю сейчас, какая ситуация, прошли мы или нет. Так-то в очереди мы на достаточно хорошем месте, шансы хорошие попасть, но вот не знаем, какая судьба нашей очереди, попали мы или нет. Без шәһәрдәш белән бергәләп балалар бакчаларына чират ничек баруын карарга булдык. Тик сайтның нәкъ әлеге сервисы әлдә мәгълүмат бирми. Хәлгә Татарстанның мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгы белгечләре ачыклык кертте. На портале Госуслуг Республики Татарстан зафиксировано большое количество пользовательских обращений к сервису проверки статуса заявления в дошкольную образовательную организацию. Это связано с началом комплектования детских садов в Казани и Набережных Челнах с 1 апреля. На данный момент проводится работа по снижению нагрузки на базу данных сервиса «Электронный детский сад». В ближайшее время проблема будет устранена. Шолуда быел юлламалар биргәндә балаларның яшь категориясын исәпкә алу тәртибе дә үзгәрде. Бу да күп кенә шәһәрдәшләрне борчуга салды. Баланың яшы хәзер 1 сентябрьгә кадәр исәпкә алына. Моңа кадәр ул 31 декабрьгә иде. Произошедшие изменения в очередности детей связаны с переходом детей из одной возрастной категории в другую. Вместе с тем, по информации Управления образования по делам молодежи города Набережные Челны, те дети, достигшие 3 лет в 2019 году, по-прежнему будут обеспечены местами в детских садах. Мәгариф министрлыгында балалар бакчаларына юлламалар бирү буенча кайнар элемтә эшли. Аның номерын сез экраннарда күрәсез. Белгечләргә эш көннәрендә иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр шылтыратырга була. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Россия президенты указы белән алдагы 5 елга, ягъни 2019-2024 елларга милли проектлар расланды. Алар 13. Өстенлекле юнәлешләргә демография, сәламәтлек саклау, фән, мәшгульлек, торак, юллар төзелеше һәм башкалар керә. Милли проектларда безнең республика шул исәптән Чаллыда катнаша. Хәзер башкарылачак эшләрнең исемлеге төзелә. Алдагы ярты елда барлык шәһәр районнарда җәмәгать тыңлаулары оештырылырга тиеш. Милли проектларга һәркем үз тәкъдимнәрен кертә алачак. Шоуда быел беренче тапкыр тышкан бизгәге авыру йоктыручылар теркәлде. Бакча сезоны башлану белән яз айларында авыру куркынычы кискен арта. Роспотребнадзор идарәсенең җирле бүлекчәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, соңгы атнада Чаллыда тышкан бизгәгенең 2 очрагы теркәлгән. Авыру кайсы ягы белән аеруча куркыныч һәм аннан саклану чаралары нинди? Сорауларга җавап алдагы сюжетыбызда. Тышкан бизгәгә куркыныч авыру инфекцияны нигездә кимерүчеләр тарата. Авыру исеме дә шуңа бәйле. Кеше авырган очракта бөерләргә җитди зыян килә. Авыру билгеләренә игътибар итү һәм дәвалауны кичекмәстән башлау кирәк ди табиблар. Повышение температуры – основной характерный признак. Также из признаков это может быть тошнота, головная боль, боли в животе, тяжесть поясничной области. Вот это являются основные признаки. Конечно, при первых же симптомах обязательно нужно обращаться к врачу, потому что в амбулаторных условиях данное заболевание не лечится, требуется обязательно стационарное лечение. Быел тышкан бизгәгә йоктыручылар теркәлде инде. Бүгенге көндә 2 кеше йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалана. Хәлләре тотрыклы диде табиблар. Шәһәрдәшләргә исә саклану чаралары турында унутмау кирәк. Если вы приезжаете первый раз на дачные участки, то обязательно в марлевых повязках проводите уборку. После этого обязательно руки помыть,
Вот. Проведите дезинфекцию, соответственно, всех поверхностей на дачном участке. Профилактика чараларының иң кулайы булып көмирүчеләр ягъни тышканнар белән көрәш тора. Һәм бу эш белән санитар эпидемиология белгечләре генә түгел, беренче чиратта халык үзе дә көрәшергә тиеш. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шаулыға 2018 елда Россия төбәкләреннән 46 табиб эшкә килгән һәм фатир алган. Аларның берсе 6-нчы поликлиника эпидемиологы Светлана Старикова. Медицина белгечләрен башка төбәкләрдән Татарстан хөкүмәтенең махсус программасы буенча чакыралар. Һәрбер табибка яшәү шартларын яхшырту өчен 500 мең сум акча бирелә. Грант программасы 2014 елдан эшли. Шул вакыт эчендә республикага барлыгы 524 белгеч килгән. Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматлары буенча мондый ярдәм кадрлар җитмәүне шактый киметкән. Безгә бу грант буенча безгә 10 специалист кайтты. Эндоскопист, рентгенолог, эпидемиолог, терапевт, гинеколог. Грант безгә бик нык ярдәм итте. Хәзерге вакытта Татарстанда дәвалау учреждениеләренә аеруча анестезиолог, реаниматолог, патологоанатом, фтизиатр, психиатр, судмедицина экспертлары кебек тар белгечләр җитми. Шуллыга килүче табибларның барысына да Татарстан хөкүмәте грантына өстәп шәһәр мэры тагын 100 мең сум түли. КАМАЗ запасчастлар һәм компонентлар заводының правком рәисе Роберт Салахаддинов Татарстан президентының дәүләт бүләге белән бүләкләнде. Ел саен үткәрелә торган безнең заман эше яшьләр телевизион фестивален үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Рөстәм Миңнеханов актив шәһәрдәшебезгә рәхмәт белдергән. Мәрьям Фәрушина дәвам итә. Роберт Салахаддинов яулаган грамота, диплом һәм кубоклар хәтта зур өстәлгә сыймый. Алар арасында аеруча кадерлесе. Безнең заман эшче яшьләр иҗаты фестивалендә актив катнашкан өчен Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тапшырган рәхмәт хаты дип бүлешә КАМАЗ запасчастлар һәм компонентлар заводының правком рәисе. Здесь всегда нужно упомянуть про команду, то есть эти победы, этот конкурс командный. Понятно, мы кто-то занимаем в личных номинациях места, но команда, она всегда занимает общекомандные места. Им огромная благодарность. То есть команда, она делает прежде всего награды. Роберт Салахаддинов КАМАЗ заводы командасының капитаны. Сәхнәдә дә уңышлы чыгыш ясый, профессиональ бурычларны да хәл итә белә ди аның хезмәттәшләре. Кешене гел якты йөзе белән каршы ала, нинди сорау белән керсәләр дә. Татарлар белән татарча итеп, апа, абый дип, олыларга олыларча дәшеп, йомшак кына тыңлап, татарча сөйләп, аңлатып, озатып кала. Һәрбер кеше белмәсеннән, миңа кажется, канәгать булып чыгып китәдер дип уйлыйм. Роберт Салахаддинов ирешелгәннәрдә генә туктап калмыйча, яңадан яңа үрләр яулауны максат итә. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз диде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КАМАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 3 апреля в молодежном центре «Шатлык». Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо-Кама», Оргкомитет 470102. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.